Тапшыруны дәвам итеп, экраннар алдына Югары Терешка авылында туып үскән, бүгенге көндә Тольятти шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Рамил Расим улы Салимовны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 40 яшьлек юбилейлы тантанасын каршылый. Шушы онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Сызрань шәһәреннән әтисе Расим Рафатович, әнисе Зухра Сабировна, сеңлесе Рамиля Расимовна, Руслан, яраткан племянницалары Камила, Марина, Алина, племянниге Айдар котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерлебез, синең бу юбилеең башкалардан аерылып тора. Чөнки 40 яшьтән күпләре әллә ничек куркып куялар. Ләкин син бер дә юк-барны уйламый алга атла. 40 яшь ир-ат өчен икенче яшүсмер чоры сыман. Чөнки бу вакытта күп нәрсәгә бөтенләй башкача карый башлыйсың. Ләкин аермалы буларак синең олы тәҗрибәң тупланган. Без бик бәхетле кешеләр, чөнки Аллаһ Тәгалә безгә сине, якыныбызны бүләк иткән. Син әти-әниеңне хөрмәтләп, туганнарыңны камап яшәп киләсең. Авыр чакта да, шатлыклы мизгелләрдә дә син гел янәшә бездә. Бүген юбилееңдә сиңа ихластан бары бәхет, саулык, сәламәтлек телибез. Алдагы көннәреңдә гаиләдә тынычлык, балаларыңның бар казанышларына шатланып яшәргә насыйплар кылсын. Яңа ел алдыннан килгән юбилеең яңа өметләр һәм яңа хыяллар алып килсен. Без сине нык яратабыз, сөеклебез. 50 түгел, 55 тә түгел, тик үзенчә 40 түгәрәк. Улыбыз, синең матур бәйрәмеңне гөр китерик әле бергәләп. Без бит сине бик тә яратабыз, сыкланабыз, күзләр тимәсен. Кайгы хәсрәт, шир сырхаулар бер дә сезнең яныгызда йөрмәсен. Юбилеең котлы булсын, улым. Аралашып яшик, гөрләшеп, шатлыкларны бергә уртаклашып, авыр вакытларда берләшеп. Бер анадан туган балаларны аермасын җирдә язмышлар. Абый, сеңел, туган булып калыйк, ялгышларда белсин, сагыш бар. Бер туган бит ярты сүздән аңлап, кул сузучы авыр чакларда. И Ходаем, сакла диеп сорыйм, язсын безгә йөзне вакларга. Кадерле, ышанычлы кешем, җан һәм кан кардәшем, абыебыз. Рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котлап китәргә. Раббым, җаныңа тәнеңә иминлек һәм сәламәтлек насыйплар кылсын. Озын-озак еллар гаиләң бәхетенә куанып, кардәшләр, дуслар белән аралашып, бер нинди бәла-каза күрмичә яшәсәң иде. Без сине һәм гаиләңне дә нык яратабыз, аеруча хөрмәт итәбез. Туган көнеңдә теләкнең телим тик изгеләрен. Тынычлыкта үтсә иде синең алгы көннәрең. Икәү уйнап үскәнгәдер, бигрәк якын миңа син. Синең шатлык минеке дә, кайгыңны да аңлыйм мин. Телем белән хисләремне белгертә алмасам да, көткән чакларында мине бик килә алмасам да, күңелем минем сезнең янда. Кабул булсын теләгем, мин сезгә гомерем буе гел яхшылык теләдем. Яшәгез бер бөтен булып, пар канат кайрылмасын, сәламәтлек булсын тәндә, җанга сагыш капмасын. Кадерле Рамил Расимович, шын күңелдән бар теләкләргә дә кушылып, якыннарыгыз сайлаган матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Kızlar yatıp sığılsanda, ömür yolun uzun. Yüreğini tutup yığılsanda, yaşav bardır kızık. Yana tuğan günü kutlap giden, kullarımını suzup. Ağırlıklar, sabırlıklar bilen, yaşav bardır kızık. Ümit hıyallarını sündürmüşe, yıraklarga uzıp. Ömür uzunların sizdirmişe, yaşav bardır kızık. Yana tuğan günü kutlap giden, kullarımını suzup.
Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү барыбер кызык. Уйна йөрәк, бары яшәү көйен, кылларымны сузып. Кичерәсе мизгелләргә сөен, яшәү барыр кызык. Яңа туган көнне котлап киләм, кулларым әнә сузып. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү барыбер кызык. Яңа туган көнне котлап киләм, кулларым әнә сузып. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү барыбер кызык. Яңа туган көнне котлап киләм, кулларым әнә сузып. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү барыбер кызык. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү барыбер кызык. Яшәү барыбер кызык. Рамил Расим улы Салимовны 40 яшьлек юбилейлы туган көне белән котлап, туган авылы Югары Терешкадан Мустафиннар гаиләсе, абысы Радик Сабирович, тормыш иптәше Фәрида Фәйзрахмановна, уллары Раил, Рәшид, киленнәре Гөлнара, аныклары Салаватик изге теләкләрен юллыйлар. Кадерле кешебез безнең. Артык ерак та түгел, тик тулаем якын да бездән яшәмисең. Шулай да туганлыкның көчен чакрымнар үлчәми. Җае чыккан сайын ешрак күрешәсе иде шул кадерлебез. Бүген синең бик матур гомер бәйрәмең, елда кабатланып килгән туган көнең. Әмма монысы сәер һәм түгәрәк булган 40 яшең. Бу матур бәйрәмеңдә сиңа һәм Венерага да олы рәхмәтләребезне башлап җиткерәсебез килә. Сез авыр чакларда беренче булып ярдәм кулыгызны сузучы кешеләр безнең. Аллаһы Тәгалә кылган игелекләрегезне меңләтә яхшылык белән кайтарсын һәм озын, парлы гомерләр язсын. Якыныбыз безнең. Шөкер, синең тормышың матур, гаиләң күркәм. Бар әйберең дә бар шикелле. Тик без сиңа теләкләр эзләгәндә иманлы картлык киләчәктә килүен теләргә булдык. Венерабыз белән бергә тигезлектә гомер итегез. Салаватны әтилән иле үстереп, аның игелеген генә күреп яшәргә насыйплар кылсын. Бары матур көннәр алда көтсен, бәлә кайгылар сезне уратып узсын. Якыныбызның бүген туган көне, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Туган җирләр ерак калган күптән, син чит якта яшәп киләсең. Тик шулай да якын кешеләреңә бар назыңны мулдан бирәсең. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәрне каршыларга бергә тагында. Ходай сиңа саулык кызганмасын, бирсен тия бәхет, шатлыгын, уңышларың синең артып торсын, көтсен алда матур картлыгың. Кадерле Рамил Расимович, якыннарыгыз Мустафиннар гаиләсе сезгә бүләккә дип матур җыр юллыйлар. Кабул итеп алыгыз.